Көзілі күн күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Teres tiplerinde şov güller oturgan yurt terezeleri var. Әмма yurt içinde barda yaxşı deyip әйтми әлі teres tipi gülleri üsügüne. Şulay yok көңіл terezeleri de var. Her көңілінің өзінің тиренлігі, өзінің yazmışı, өзінің sirli dünyası. Әнә şul ikincisine, kişi көңіллерінің terezesine күпме yıllar şirtip, тирән көңілләргә ишек қағып, баршабыз белән матур-матур шәхесләрнең аралыгын якынайтучы Татарстан кунагы туган тел дулкыннарында. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Кунагыма һәм сезгә, мөхтәрәм телевизор караучыларыбыз. Аңладыгыз бездә кем кунакта икәнен. ТНВ каналының тәҗрибәле журналисты, әдәби музыкаль тапшырулар редакциясының баш мөхәррире, аннан арты иң мөһиме дип әйтер идем, барчабызга да бик якын таныш булган, барыбыз да иртәләрдән алып көтеп алган синнән миңа сәлам тапшыруның да төп хуҗабикәсе. Кәйфләр ничек, Фәридә? Хәерле көн, саулармысыз, Зифа ханым? Кәйфләр, әлхәмдүлилләһи шөкер. Менә сезне күргәч тагын да рәхәтләнеп тыңлап утырам үзегезне, чөнки үзең эфирга кунакка чакырган журналистның, шулай ук тәҗрибәле журналистның синең каршыда рольләрне алмашуы бик кызык икән. Менә елмаеп җибәргәчтен әле ераграк торганнар тагын да якынрак елышкандыр. Безнең экран дулкыннарыбыз янәшенә, чөнки Фәридәнең елмаюы аның беренче чиратта эфирда тавышыннан алды. Без өйрәнгәнбез, иртән Казан ягыннан кояш чыккан кебек. Гамәлдә һәр көтеп алган йорт ихатада, Фәридә. Рәхмәт. Әйдә без синең белән китик әле шушы матур хезмәтең, журналистика юлына алып килгән еллар. Балачакка аннары кайтырбыз, матур хатирәләрне барларбыз. Без сине якын иткән, мин якын итеп син дип эндәшәм, без сине кадерле итеп танылган юл ул хезмәт елларың белән бәйле. Ничек килеп эләктең дип әйтергә кирәк хәтта ТНВ каналына. Рәхим ит. Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясының беренче адымнарыннан, менә беренче эшләгән вакытларыннан инде мин әлеге каналга килеп кирдем. Ләкин аңарчы Татарстан каналы бар иде бит инде безнең ул вакытта. Татарстан телерадио компаниясы 1999 елда 19 яшьлек зәңгәр кысалы күзлек кигән сап-сары чәчле кыз бала игълан ишетеп телеалгычлардан менә алып баручыларга конкурс игълан ителә дигән шуны күреп алып мин килдем кастингка. 300-дән артык кеше катнашты ул вакытта һәм аның беренчәсе генә 3 турны үтеп инде ул вакытта Әхтәм абый Зарипов, Айла апа Нугманова, Индус Серматов, бик дәрәҗәле затлы журналистлар Илфат Файзрахманов, Илгизәр Хәйруллиннар унлап кеше инде утыра һәм шул вакытта миңа ахыргы тур газетлардан да укытып карадылар, инде сөйләтеп тә карадылар, интервью алу ни рәвешле сөйләшә, кадрда үзен ничек тоталарын да сынап карадылар. Сеңлем, бөтен кеше дә бүген килеп иртәгә алып баручы була алмый. Синең телең бик шомагына күренә, әдәбият белән таныш икәнсең. Әйдәле син корреспондент булып үзең сынап кара дип тәкъдим иттеләр миңа. Төшереп кайттым. Сюжетымны эшләдем, инде курка-курка текстларны яздым, әзерләдем. Һәр көнне бер 5 минут фикер алышу була узган тапшырулар турында. Мин инде янып пешеп нәрсә әйтерләр микән инде минем сюжетым турында кайгырам инде бик. Һәм Фирдүс үзе шул вакытта рецензент дигән төшенчә бар бит инде бездә. Шул рецензент булды. Менә безгә яңа килеп кергән белгеч, әле укый, әле студент, әмма бик матур гына, шома гына сюжет эшләгән. Беренче шешен бик шәп дип әйтер идем дип мактап җибәрде инде. Илфат абый да бик урынлы гына киңәшләр биреп үсендереп җибәрде һәм мин анда инде ирекле журналист буларак, менә вакытым булганда барып шулай сюжетлар эшли торган булып калдым. Әмма инде ул вакытта мин
Укуымда бар. Мин инглиз һәм татар теле бүлеген тәмамладым. Укуны да өлгергә кирәк һәм шул ук вакытта әле минем бер балага теге үй укыту дигән дәресләрен хәзерләшү дигән инглиз һәм татар теленнән булышадырым. Ул балам да бар, акчада шисе килә бит инде. Андый эшем дә бар иде. Һәм монда да өлгерә алмый башладым. Мәктәптә дә эшкә урнаштым шул ук вакытта. Хәзер инде миңа сайларга кирәк, күңел телевидениегә тартыла, ләкин укырга кирәк. Оны дәвам итәргә, әз булса да үзеңне тәэмин итерлек финанс ягында карау кирәк бит инде. Мин инде ачуланмасагыз, мин инде укуымны дәвам итер идем. Бәлки әле алай насыйп итсә, килергә туры килер, Аллаһы буйрса дип киттем. Ләкин киткән вакытта Найла Ногманова бар бит инде безнең бик матур. Дикторыбыз озак еллар эшләгән телевидениедә озата чыкты мине. Телевидение ишектәбенә озата чыкты да, сеңлем диде. Мин сине киләчәктә телевидениегә килүеңне бик теләр идем. Синең яшьлегең минекенә ошаган. Һәм менә шушы телне белүең белән, камил сөйләшә белүең белән телевидениедә эшли алсаң, мин ихластан синең өчен куаныр идем диде. Киңәш итеп кенә әйтте бу сүзне. Амин дигән сәгатькә туры килгән. Мин инде 2002 елда диплом алгач, шушы канал ачылды бит инде. Ишетеп, мин инде яңадан җиң сызганып барып карыйм әлеп килдем. Һәм тагын шулык Найла апа каршы алды мине. Ул хәбәрләр тапшыруда вакытта эшлидер, киңәшче консультант буларак инде. Әйдәле, менә монда бит яңа тапшыру ачыла. Хәерле иртә Татарстан дигән тапшыру ачыла. Анда белгечләр кирәк булачак. Син инде хәзер филолог, югары белемең дә бар, телне дә беләсең. Менә шунда урнашып кара диде дә, һәм мин хәерле иртә Татарстан тапшыруда эшли башладым. Байтак кына вакыт оралыгы, көч сынап, дип әйтергә кирәк, үзеңне сынаганнан соң инде яңа баштан сиңа башка тәкъдимнәр була башлаган. Моннан ары артабан инде тәкъдим булды һәм инде мин бигрәк тә тарихына тукталасым килә. Без барчабыз да шулай бит, хөрмәтле телевизор караучылар, синнән миңа сәлам. Бу инде син чыга алмаган вакытларда, әйтик, декретта чакта, бәби алып кайткач, без барыбыз да хафаландык. Миннән хәтта белешмәләр алып булмыймы, яңадан кайтыр микән, чыгар микән, бәбидән соң ул бәлки карар кылыр башка төрле юнәлештә эшләмәсә, бәлки өйдә калыр, бик хафаландылар. Шуңа күрә бу тукталышларда синнән тында алмыйча көтеп калалар мәгълүматлар, башы, ачылышы, ничек булып киткәннәр, әйрәфә. Мин инде хәерле иртә Татарстан тапшыруында алып баручы буларак эшли башлаган идем. Кияүгә чыктым, тормышка чыктым бит инде, һәм декрет ялына киттем. Алып баручы буларак киттем инде ул вакытта декрет ялына. Яңадан хәзер балама яшьтә 4 айлык вакытта тәңге дирекциядә җитәкчебез инде. Безгә ди рубрика эшләргә кирәк ди. Мин телевидение нәшәсендә генә яшидер инде. Менә ди атнага 2 мәртәбә турыдан-туры эфирга кирип, шул рубриканы гына алып бара алмасыңмы? Тамашачылардан килгән фикерләрне туплап, ничә менә шушы 1 сәгать эчендә, шуннан нәтиҗәләр ясап, турыдан-туры эфирдә җиткергә кирәк. Бу җаваплы эш бит инде. Тамашачы белгән кеше кирәк ди. Сине танаган кеше, сине бит инде кеше таный ди. Ярарсың дидем инде, балам кичкенә булса да, әни инде ул вакытта менә мин Аллаһ Тәгаләгә бик рәхмәтлемен. Әни шулкадәр зирәк хатын. Әгәр дә сине эшкә чакыралар икән, кызым, мин балаңны үзем карыйм. Сезне тәрбияләргә әллә ни вакытым булмады эш белән, аныкларымны Аллаһы бирсә үзем үстерешәм диде дә, бер сүзсез, әле ул вакытта эшләп йөргән вакытта Арчада почта бүлегендә өлкән икътисадчы иде, бер атна эчендә заявление язды да кайтып китте минем баланы карау өчен. Хәтта кайтып ук китте. Арчага йөреп эшлидер, бөтенләй гафу итегез, мин эшли алмыйм, минем аныкларымны карыйсым бар диде дә. Эштән туктап минем олы кызым Мәликәне ул бик карашты инде. Мин эшкә чыктым. Яңа ел җиткәч, элек бит инде андый тәбрикләү тапшырулары булган, ләкин тәбрикләү тапшырулары булса да, ниндидер башка форматта менә тапшыру эшлисе иде дип, 1-2 тапшыруны эшләп караганнар яңа елларда, һәм инде миңа гыйнвар аенда тәкъдим булды, менә шушындый тапшыру ачарга ниятлибез. Әйдәгез әле тырышып карыйк дип. Башта әлбәттә тапшыру ачылып китте февраль аенда. Хатлар гына укыйдырык. Эфир вакытында килеп ирешкән база дигән әйбер бар бит инде. СМС хәбәрләрдән килгәннәрне дә җыеп укыйдырык. Шул арада бик оператив эш бит инде ул. Һәм инде яңадан үзенчәлек кертәсе килә бит инде тапшыруга. Кунаклар белән эшләсәк ничек булыр икән дип,
тамашачыларга инде йолдызлык котлау җиткерәбез дип инде күренекле шәхесләр авызыннан дип нәкъ менә шушы рәвешле башлап җибәрдек. Һәм тапшыруның иң беренчесен без инде күренекле шәхесебез, күренекле җырчы Венера хатыны Ганиева белән башлаган идек. Мөгаен дип әйтәсе килә инде кемнәргәдер бурычлы булганнарны бик күп кенә матур итеп тасвирлап бирдең, Фәридә. Мөгаен да хәзер инде үзең баш мөхәррир буларак үзеңә бурычлылар да күбәйеп килә торгандыр. Кемнәргә синең инде үзеңнең уң канатың кагыла, кемнәргә син күңелләр бүләсең. Бүгенге көнне шәкертләрем дип әйтерләрең бармы? Менә шул эфир дулкыннарында ничә генә еллар үтсә дә кемнәрне генә яңадан әзерләсәң дә Фәридә үзе булсын иде дип торалар, ләкиннәрдә ансы да бер биеклек, ансы да дәрәҗә. Бу турыда ничек әйтерсең? Шәкертләр дигәннән инде ничектер теге олы итеп, алай итеп әйтәсем килми, чөнки практика үтәргә бит инде киләләр, журналистика факультетыннан да киләләр иде, хәерле иртәдә эшләгән вакытта да. Мин барыбер менә шушы ул иртәнге дирекциягә карагач, сиңа миннән сәлам тапшыруны алып бару гына түгел, иртәнге тапшырулар өчен мин һәрвакыт сюжетлар эшләдем һәм анда редактор буларак та эшләдем мин. Bütün iş birisi-birisine tığız beylenip baradır. Hem kilgeç studentlар киләләр әлбәттә. Киләләр сюжет төшерергә өйрәтәсең, нәрсәдер анда төзәтеп җибәрәсең. Кемдер инде дөрестән дә менә шушы һөнәрне сайлап, аны киләчәк итеп күреп килә. Кемдер бөтенләй шит күреп килә. Шит күреп килгән кеше белән әлбәттә эшләүе бик рәхәт түгел. Ләкин андый шәкертләр булды. Әдел Галәметдинов дигән менә безнең бүгенге көндә ул бик оста гына оператор буларак та эшли. Алар килделәр менә. Аннан соң безнең Рая исемле бер кызы, Мамадыш кызы булды минем. Шулай бүгенге көндә журналистика өлкәсендә калды инде ул. Әзрәк башка оешмада эшләсә дә искә алсаң һәрберсе бардыр инде, ләкин аерып әйтәсем килми. Килеп чыкмады инде дип әйтеп, миңа калса Фәридә бик катгый гына әйтә торган түгел синең күңел, ләкин алай әйтми дә булмый. Өметләндергәч бит язмышы баланың, студентның яки синең кул астында тәҗрибә туплаучының киләчәге акланырга тиеш. Шуңа күрә андыйлар да булмый калмагандыр, шулаймы? Синеке түгелдер бугай булдымы? Менә бер кызым булды, анысы Алина исемле кыз, Шаллыдан иде ул. Бик матур шундый менә теге тышкы кыяфәте белән дә, күңеле белән дә матур кыз иде. Ул килде, Фәридә апа, мин бит апа дип сөйләшәләр миңа, апа дигәч бик сәер булып китәдер иде инде, әле үземдә яшь вакыт бит инде. Мин бит инде текст яза белмим ди. Өйрәнерсең балам, әйтәм. Бергәләп өйрәнәбез. Безне дә берәү дә өйрәтмәгән, үзебез өйрәндек. Ике аяклы, ике куллы адәм баласы, Аллаһ Тәгалә акыл биргән, шуның белән өйрәнәбез дим. Тырышып, тырмашып диплом язды иртәнге тапшыруларның эшләнеше турында. Шаллыдагы филиалында укыйдыр иде ул кыз. Һәм дипломны бик матур итеп яклап чыкты. Килеп ахырдан инде бөтен редакциягә рәхмәт сүзләре җиткерде. Менә мин ди күпме ди съемкаларга чыктым сезнең белән ди. Ул вакытта мин эшлидер идем, 1000 яшьләр Казан дигән бик яратып эшләгән сәхифәм бар иде. Рафаил ага Мустафин белән без аны бик еллар эшләдек. Менә шул сюжетны төшергәндә дә шул кыз төшеп фотоотчетларга хәтле алып бара иде. Ләкин ул кыз үзен башка өлкәдә тапты. Сәүдә белән бәйле өлкәдә. Әмма менә шушы практикага килгән вакытта, укыган вакыттагы миңа алган гыйлемнәрем әле тормыш иткәндә дә ярдәм итә дип үзенең килеп әйткәне булды. Менә ул яктан инде әйтеп була. Димәк, кемнеңдер күңеленә әз генә булса да ярдәм итә алганмын икән дип. Эшләгән елларда иң күркәме ничектә сиңа бәя биргәннәре, сиңа тәҗрибә тупларга ярдәм иткәннәре, килешәсеңдер. Кунакларның ниндиләре генә студиягә килмәде. Син эшләгәндә Фәридә зур шәхесләр, хатирәле көннәр бардыр. Кемнәр бигрәк уйлып, уйларыңда, исләреңдә кала килгәннәре? Аларга куын вәкилләре бәлки. Истә калганнардан, ерак аралардан якын итеп килгәннәре шулай ук менә Екатеринбург якларынан, Свердловск өлкәсе дип әйтәбез бит инде. Сырдарья, Салават Губаев җитәкчелегендәге ансамбль вәкилләре килгән иде. Гармунчылары 80-не узган бабайларым татар милли киемнәреннән килеп, рәхәтләнеп, тальян гармуннарын тартып уйнап, менә шундый бер бәйрәм ясадылар ул вакытта. Һәрберсе кадерле кунакның. Әле менә рәхәтләнеп инде теге кат-кат килгән кунаклардан Ринат Таҗетдиновны менә бик яратам. Ул килгән саен инде бер яңалык алып килеп, ниндидер үзенең хис кичерешләре белән уртаклашып, тамашачылар белән аралашып кайтып китә. Әсгар ага Шакиров менә шулай кулы хөрмәт белән мин бик яратам. Нәҗибә апаның да килгәне булды.
Аннан соң шулай ук Башкортстаннан хәтердә калганнар Хәния бар микән? ханым. Безнең Башкортстаннарында кәефләре күтәрелеп китсен әле. Хәния ханымны менә без бик куанып күршәдерик, чөнки аның белән тормышта да аралаштык без. Аның хакта чыккан китапта да минем бер мәкаләм кергән иде, шулай ук. Менә шушы тапшырулар белән бәйле рәвештә танышып киттек һәм ул килгән вакытта ничектер менә хатын-кызларча гына шыпырт кына серләшеп алу мизгелләре, тәмле мизгелләр бар иде. Менә бик сагынып искә алам. Илсия апа Газидинова, Агыйдел кызы дип йөртәбез бит инде без, шулай ук Башкортстан якларында эшләүче Мәчет Гафуров театрында эшләүче данлыклы артисткабыз. Аның белән менә бик матур эфир эшләгән иде. Хәтта инде аның җырлап, менә шундый җырлы эфире булды ул. Шулай ук Фәнис Ганиев белән Лилия Бектимирова, әле аларның безнең Татарстанга килеп бер генә тапшыруда да катнашканнары булмаган икән. Бик сәерсенеп килделәр чакыргач, узган ел менә шундый матур очрашулар булды. Әлбәттә, очрашуларның һәрберсе кадерле күңелгә. Аннан соң мин артистлар, җырчылар гына түгел, шушы татар дөньясында кайнаган шәхесләр дә килә бит инде. Татар милли мәдәни мөхтәрият үзәкләре җитәкчеләре килә. Шулай ук менә Швециядә яшәүче милләттәшләребез килгәне бар, Финляндиядә яшәүче милләттәшләребезнең килгәне бар. Инде дә кызыксына безнең тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз синең тышкы кыяфәт белән дә, синең кигән кием белән дә, зауыклы итеп, матур иттереп, аннары инде прическаларың белән дә, чәчләреңне матур итеп куюларың белән дә бар әйбердә кызык. Әйдә әле шул тапшыру арты ягына да күз салыйк әле. Кемнәр әзерләп чыгара икән Фәридәне шулай матур итеп дисәләр, күлмәкләр, әлдән-әле алыштырулар, кемнәр белән бер-берегезгә спонсорлар белән эшләүләр бармы? Бу турыда да сөйләп китәле. Аннары иң мөһиме, телевизор караучыларыбыз, сез үзегез дә беләсез, Фәридә ничә еллар бу тапшыру аркасында ул гел иртә тора. Гел иртә менә сәгать ничәдә торып үзен әзерләп чыгарга юлга чыга икән ул гаиләсеннән. Миңа телевидениегә килеп керүгә инде ничек дип әйтим, Аллага шөкер дип әйтергә кирәктер бу чиракта, яратканга эш биргән бит инде Аллаһ Тәгалә. Гел иртә белән тору насип булды. Сәгать 6-да башланган чаклары да бар иде, хәерле итә Татарстан тапшыруының. Хәзер инде манзара. Менә бу тапшыруга килгәндә, Мәскәү вакыты белән 4:30-да мин инде йокыдан уянам. 4:30-да уянып, җыенып, тәмле чәйләремне ясап, инде аны теге гел килгән артистлар да, кунаклар да беләләр инде, Фәридәнең фирменный чәе дип йөртәләр, термосыма чәйләремне ясап, матур итеп, инде мин 6-нчы киткәч, 6-нчы яртларда өйдән чыгып китәм. Студияга барып керәсең инде, аланда йокылы уяулы безнең инде сакчыларыбыз каршыла бит инде рәхәтләнеп. Аннан соң килеп җитә инде бизәүчеләребез дә, чәч тарашларыбыз да, мөхәррирбез дә килә, телефонда утыручы кызларыбыз да килә, режиссерыбыз, тауыш режиссеры, операторлар килә. Без инде тулы бер коллектив булып, шау-гөр булып эшли башлыйбыз. Сәгать 7:15 минутта мин инде чәчләремне рәтләп, күлмәкләремне киеп, матур итеп, утларны килергә дип студияга кереп утырам. Һәм кирип утырып, әлеге минутларда әйдәгез әле шундый бер матурлык эшләп алыйк. Әле мин юк дип уйлагыз. Фәридәгә калдырам студияны. Ничек башлый икән ул? Үзенең эш истәле артына утыргач, һәр вакытта, һәр даим чыгарылышта булган тапшыру синнән миңа сәлам башлана. Сөйкле пайгамбарыбызның бер хадисе бар. Эшләрнең иң хәерлесе уртачасы диелгән. Көнегезне хәерле, бәрәкәтле итеп башларга насип булсын. Турадан тура эфирдә сиңа мине сәлам тапшыруын башлыйбыз студияда сезнең өчен мин Фәридә Төхфәтуллина һәм безнең иҗат төркеме. Котлауларыгыз, бәйрәмнәрегез, әлбәттә инде ниндидер уртаклашыр шатлыклы мизгелләрегез бар икән, шалтыратыгыз, SMS хәбәрләрегезне языгыз. Бүгенге чыгарылышыбызны без Башкортстанда яшәүче Татарстан Яңа гасыр каналының барча тамашачыларына дип махсус багышларга булдык. Ә минем өстәп әйтеп куясым килә. ТНВ каналының Фәридә алып барган тапшырулы бер рәттән туган телне дә аермый яраткан уртак тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз әнә теге якта утыралар. Ышандыгызмы инде? Кем кунакта икән? Чынлап та Фәридә бу, үзе сөйли. Кичкенә чакта бәләки генә Фәридә янына барасым килә. Әти-әниеңнең яратканы гына кызы булып тугансың да сиңа әтиең исем биргән. Әтисе Фердинанд исемле. Фәридәне якынрак итеп үзенә кушкан. Аннары инде аның шундый матур уйдырмалары бар. Инсталарга кирип, Инстаграмга кирип, мин укыштырып
Үземнең кичкенә чакларыма кайттым. Бәлки шуңа кайтабыз, үзеңне кайсы вакытта ничек хәтерлисең, нинди булгансың син сөйләп кит тә, иң беренче теге Кифая апаларда кышкы бакчада булганыңны да калдырмыйча сөйли тор, без тыңлый торабыз. Кышкы бакчага кадәр әле менә әнием сөйләгәннән ул вакытны әлбәттә мин хәтерләмим. Мин әнием бит инде үз авылында яшибез, әниләр авылында төпләнеп калганбыз, чөнки әнинең һөнәре сәбәпле кияүгә чыккан ул Улы Мәңгәр дигән авылга, мин дә Әтнә районы Улы Мәңгәр дигән авылда минем язылган паспортымда да мин Улы Мәңгәр кызы. Гомумән, Фәридә Арча якларыннан. Әйе, Арча районы, Арча Әтнә минем туган якларым, бик яратам туган якларымны. Менә шул авылга кияүгә чыгып, мин шунда дөньяга килгән. Һәм инде миңа бер 8-10 айлар вакытта әнигә менә Хаҗирә кайтмыйсыңмы, әни югары белемдә бухгалтер бит инде, хисапчы. Безнең баш хисапчыбыз ялга китә, менә эш бар, кирәк иде кайтуың дигәч, әти белән инде утырып фикерләшәләр дә, әниемнең туган авылы Арча районы Яңа Иябаш дигән бик матур авыл безнең. Шунда күченеп кайталар. Һәм инде әни инде эшкә чыгып китә, миңа инде 1 яшь тулып узган була. Тәпине генә соңрак киткәнмен. Әби белән бабайның тәрбиясе бик көчле булган. Рәхәтләндереп, манны боткасы да шатканнар, печеньесен дә шәйләмәгәннәр. Бик туп шикелле бала булганмын инде. Һәм күрше тирәләр элек сөйлиләр иде инде. Капка төбенә чыгарып утыртып куялар икән инде әби белән бабай. Такылтап утырам икән. Бу вакытта әле миңа 1 яшь тулган. Туры эфирдагы кебек минем беренче туры эфирем капка төбе булган. Зәп зәңгәргә буялган капка, ак бизәкләр төшерелгән челтәр бизәкләр. Әле дә ул капка бар. Урыс капкасы дип әйтәләр бит инде андый капканы безнең якларда теге 2 яклы капканы. Менә шул капка төбендә мин беренче туры эфирларны үткәргәнмен. Үзем ачып керәм, үзем ачып чыгам капканы. Әйдә монда килеп утырыгыз әле дип менә телемә нәрсә килә шуны сөйләгәнмен инде. Әни шул кадәр кызык итеп сөйли аны. Балалар бакчасына йөргән вакытта да әле сәгать 4тә бит инде балаларны алып бетерәләр авыл җирлегендә. Әни эшли кичкә кадәр контора дип җиртәбез бит инде. Күмәк хуҗалыкның баш бухгалтеры булып эшләде. Әни ничә еллар, 30 елга якын эшләде инде ул анда. Мине инде шунда конторга алып кайта инде балалар бакчасыннан соң. Анда кайтам да 2 катлы кем якты чырай күрсәтә, шуның янында йөгереп йөри Фәридә инде. Берсе рәсем ясый, берсе шигырь сөйләп күрсәтә, берсе җырлап күрсәтә. Мин шуны әкрен-әкрен үземә сеңдереп йөрим. Фәридә, шундый матур балачак үткән, бик теремек кенә кыз булгансың, яхшы укыгансыңдыр дип уйлыйм, мин Әйбәт укыган, Аллаһка шөкер. Кем булырга хыялланып киткәнсең? Синең бит баксаң 2 югары белем. Берсе чын-чынында теге 1 яшьтә ачылган тел үзенекен иткән, филология юлы булса, икенчесе икътисад юлыннан. Икесе дә югары дипломга лаек иткән белем алган. Наргыммен синең бүгенге көндә дә төп максатың гел камилләшү дип әйтелә, мин белешмәләрдән беләмен. Менә кичкенәдән укыган вакытлардан бәлки нидер максат куелган, үзеңне кемдер бәлки чактан ук артист буласы килә, кемдер ошучы буласы килә. Фәридә мәктәптә укыганда нидер үзенә генә күңелендә генә серләр яшәтә башлаган бит инде. Табибә буласым килде. Шул хыялым бар иде. Мин биологиядан да, химиядан да начар укымам, әйбәт укыдым, 5кә генә укып бардым. Сыйныфта да математика дәресләреннән дә бик яхшы гына бара идем. Әни юлы белән андый-мондый икътисад юнәлешенә кирип китсәм дип. Әни инде мин дә цифр чүпләгән җиткән дип әйтә торган иде. Укыганда Халисә апа дигән безнең класс җитәкчесе булды 9нчы класста. Мәрхүмә инде ул сүзем дога булсын. Әни янына кергән. Хаҗирә, кызың яхшы укый, белемгә тартыла. Аң белемле булырга шаган, ләкин бу сыйныфта аңа алга таба үсешкә мөмкинлек булмаячак. Әйдә без аңа тәкъдим итик, Арча педагогия киллиятенә кирип карасын укырга. Кирип китсә укыр, инде бердә укыйсы килмәсә анда кире кайтыр дигән. Әни инде миңа бу фикерне әйтте, Халисә апа да җиткерде инде. Сеңлем, менә укырсың син, яхшы укырсың, көмеш медальгә дә тамамларсың, ләкин ул көмеш медаль белән генә ниндидер менә теге җитди итеп белем алып чыгып китә алырсың микән, сиңа укырга бирерләр микән сыйныфташларың? Бик алай артык белемгә тартылган кешеләр күренми бит, дип әйтте. Мин берәүне дә рәнҗетергә теләмим бу сүзләрем белән. Ничек бар шулай сөйләм, мин инде теге ялган түгел, ихластан. Һәм уйладык та инде, әни әйтә булмаса кирип карарга ди. Башта инде бик сәерсенгән идем, ничек инде мин 9нчы класстан гына киттем бит инде дип күңелдә бар бер кытыршылык кала бит инде ул. Әти-әни янында рәхәтрәк бит инде.
Ләкин Оршага китүемдә минем язмышыма язып куелган булгандыр, күрәмсең. Анда 2 ел укыгач, менә шулай ук Аллаһ Тәгалә яхшы кешеләрне җибәреп торган каршыма. Андагы кураторыбыз Инҗи Мансуровна шулай ук киңәш итеп әйтте. Сеңлем, әйдә син 3нче курска күчәргә имтиханын тапшырасың. Һәм шундый мөмкинлек бар. Орша мәктәбендә экстерны читтән торып 11нче сыйныф өчен имтиханнар тапшырып аттестат алу мөмкинлеге бар. Һәм Казанда инглиз теле һәм татар теле белгечлеген берләштергән курслар бар. Педагогия институты иде ул вакытта. Менә шунда кирип карарга кирәк сиңа, чөнки дөньяны белеп булмый. Бөтен дөнья түләүлегә әйләнсә, әле бюджет урыннары дигән төшенчәләр бар. Бу дөнья үзгәргәнче кирип карарга кирәк диде. Ризалаштым инде, укытучы кеше бит инде начарны киңәш итми. Имтиханында тапшырдым, 3нче курска да күчеп калдым. Җаныма якын бит инде педагогия көллияте. Казанга да укырга кирдем, уңышлы тапшырып, анда да урнаштым, ләкин мин менә шунда укыган чорда да ярты елымны әле кайтып китим микән әле Оршама дип яшәдем. Бик теге җаныма якын булудан гына түгел, мине сагындыру мине менә син укучы буларак, Фәридә буларак, син дөрестән дә тырыш бала дип мине үсендергән оя бит ул. Ничек инде ул ояны сагынмыйсың ди. Шулай итеп югары белемнәр алып, Югары белем, икенче югары белемне артабан Аратабан анысын еллар үткәч алдым, анысын инде кияүгә чыккач, бер ничектер башыма килде дә, тукта, мин әйтәм, инде аспирантурага да чакырганнар иде дәресрәгә, менә шушы татар филологиясе факультетында мин күбрәк әдәбият белеме, әдәбиятны күбрәк күңелемә якын иде инде. Рәдиф Рифкатович Жамалдинов бүгенге көндә профессор, күренекле шәхесебез бит инде. Менә Фәридә, син бит инде бик матур гына укыдың. Куайсың да бар кирип китергә, аспирантурага кирип, бәлки фән гыйлем юнәлешеме дип, Фуат ага Галимуллиннар да инде шулайрак дип ниятдә фикерләп торган булганнар, безне укыткан профессорлар бит инде. Мин инде уйладым да, аспирантурага мөгаен мин кирмәм, мин әни юнәлешеннән икътисад белгечлеге алып карыйм әле дип. Казан химия технология институтына укырга кирдем. Укыган Фәридә. Ахырда әйтергә кирәк, белемне камилләштерү өчен шунда тукталмыйча мәктәп елларынан байтак ара барган бит. Бу бик яхшы күренеш һәм сине һәр вакытта да ул биегрәк дәрәҗәгә ирештерер өчен бик зур этәргеч булган дип уйлыйсы килә. Менә мәктәп елларынан үткәндә төрле вакыйгалар да күңелеңнән әле дә үтеп тора дип әйтәсе килә. Аралашулар әлеге көндә бармы? Менә мин беләм, мондый бик соңдан ниндидер кешелеккә чыгып, матур хезмәт белән халык алдында, халык күзендә булып киткәннән, бергә укыганнар да, ничектер ак булса да көнләшүләр булып китә. Ниндидер бик инде хәзер инде ул әнә кем булды дип инде бик инде, аннан икенче яклап кем булган инде ул дибүчеләр дә бар. Син менә шул яклап әлеге көнгә кадәрле элеккеләрдән килгәндә үзеңдә сизәсеңме син бит инде чынжырында кеше күзендә хәзер күп еллар дип әйтергә кирәк. Аралашасыңмы сыйныфташлар белән элекке? Араларда шундый җылылык бармы? Әллә инде барыбер кайсыдыр яклап элекке рәнҗетүләр шулай да йөрәктә үз эзен калдырмый калмагандыр дип әйтәсеңме? Мин телевидениедә эшли башлагач, әти әйтә, менә ди кызым ди, бик кимсеткәннәр иде сине. Син сыйныфта иң ямьсезе, иң сөйкемсезе. Хәзер ди берсе дә сөйкемсез дип әйтә алмый. Һәр кешенең өенә рөхсәтсез дә кирип утырасың дип. Бу хәерле Татарстан тапшырында эшли башлаган вакыт инде. Сыйныфташлар белән аралашуга килгәндә, әлбәттә, юл уңае туры килгәндә исәнләшеп, исәнлек, саулык сорап, менә шулай аралашканнары бар, аралашып торам, хәбәрләшеп торам. Әмма теге ниндидер зур очрашуларга җыелып, дип андай әйберләрдә мин читтәрәк торам, чөнки инде дөрестән дә менә алай якын итеп аралаша торган курсташларым минем Орша педагогия көллиятеннән һәм Казанда укыган курсташларым. Аралашуга мохтаҗлык булмаудан да киләдер Фәридә, чөнки синең кемнәр белән генә аралашмый торган хезмәтең бар. Күпме даирәдә, киң күләмдә халык белән аралашып яшисең. Әби бабаң рухын саклауларың, аларның шул нигездә синең тамырларыңа, үзеңнең шәҗәрәңә битараф булмаулыкларың бүгенге көндә синең диндә булуың. Хәтта әйтеп үтәргә кирәк, безнең сине яраткан телевизор караучылар бик белеп бетмәгәне дә мин үземдә шундый сыклангыч, хайран булып алдым. 5 вакыт намазында калдырмауларың, бу яклап нәнәң картатаңнардан, дәвани дәватиләрдән алган тәрбиядер дип уйлыйм. Нигездә син дингә рухың
элекке буыннан-буынга килгән Ул шушы инде тәрбия. балачактан салынган, балачактан дугалар өйрәнү салынган. Ләкин әле ул 5 вакыт намазны менә бүген килдем дә укый башладым дигән әйбер түгел бит. Аның намазны уку гына түгел, аның кабул булуы кирәк. Мин аны хәтта теге кычкырып әйтеп нәрсәдер мактану дип кабул итмәснәр. Алай мин аны бик теге әйткәнем дә юк. Намаз бит инде үзең Үрнәк өчен. итеп кабул итсеннәр Фәридә. Үрнәк итеп, илге итеп Үрнәк кабул итеп. итсәм, бәлки дөрестән дә менә аны инде миңа бик күп теге дусларым, журналистлар арасында әйткән бар. Әйдә синең намаз укуыңда язып чыгыйк әле дип тәкъдимнәр булганы бар инде, намазга баскычта әйткәннәре бар иде. Яулык кимисең бит инде, шулай да укыйсың икән дип. Иң мөһиме миңа аның кабул булуы кирәк һәм Аллаһ Тәгаләгә чын күңелдән ышану кирәк инде. Менә шул. Шу кадәрле матур тукталышларда без тында алмый тыңлыйм, чөнки дә бик матур, чын-чынында синең тормыш белән яшәп утырмыштамын дип әйтәсе килә. Хәзер бигрәк тә кызыклырак тамашачыларыбызга, телевизор караучыларыбызга мавыктыргычрак ягында тукталасы килә. Тормышларга чыккан Фәридәне сөйләтсен әле диләрдер. Ничек Илшат белән танышып китүләр? Әйдә әле бу хакта. Илшат белән танышу ул инде студент еллары. Ул вакытта без Тулайзаракта яшәдек. Казан үзәгендә Ленин бакчасы дигән безнең анда 2 Тулайзарак бит инде. Студент вакытта бит инде бер атнаны бер студент кайта, якташларын кайтса бит инде әниләр күчтәнәш чыгып җибәрә. Зөлфия белән алар шулай дуслар иде. Ул безгә кунакка менеп йөрде, хоккей карарга менеп йөрде, безнең телевизорыбыз бар иде. Ярар студент вакытлары үтте һәм телевизорда эшли башлагач, ул инде ички эшләр бүлегендә, наркотикларга каршы көрәш бүлегендә эшлидер, бик җитди эше. Һәм бу бер вакыт миңа йомыш белән күрештек тә инде, тукталышта күрештек микән соң ул вакытта. Менә ди мин абыйләнгән иде. Видеосын ди рәтләп эшләп бетерәсе бар, ярдәм итә алмассың микән дип чын ихластан ярдәм сорады. Ярасың әйтәм, егетләргә әйтермен, бар бит инде егетләр. Тапшырдым да инде, шуннан соң эшләп бирделәр, кире үзенә тапшырдым. Аннан соң тагын минем үземнең йомышым төште аңа. Үземнең йомышым төште дә һәм менә шул бик катлаулырак вакыт иде ул минем тормышта. Ул вакытта миңа ярдәм итте ул. Һәм шул ярдәм иткән вакытта мин аның ышанычлы кеше икәнен чамалап алдым инде. Үзенең дә битараф булмаганын чамаладым. Һәм аралашып киттек тә, менә шушы аралашу инде мәхәббәткә әверелеп Күп вакыт үтте. Инде тормышлар кырып җибәргәнче. Инде тормышлар кырып җибәргәнче 2006 елда без өйләнештек. 2007 елда кызыбыз туды, ул кызыбыз Мәликә. Өйләнешкәч мин аның хоккейны бөтенләй җене сөймәгәнлеген белдем. Хоккей карарга йөргән икән ул Фәридә янына. Хоккей карарга менә иде. Ул бөтенләй үзе спортсмен, физик тәрбия укыта, физкультура укыта мәктәптә, эшен бик ярата бүген көндә, үзенең инде белгечлеге буенча эшли. Аннан соң медицина юнәлешендә алган белеме дә бар. Аның турында бер тәңгәлдә булай дип бәян итәсең. Минем 40 төрле холыклы карашымны, хәтта бер караш белән аңлаган өчен бигрәк хөрмәт итәм Илшатны дип. Моны ничек аңларга? Дөрестән дә Кыскача ишетеп буламы? Кыскача дөрестән дә 40 төрлегә әйләнә. Хатын-кыз бай да 40 төрле бит инде ул. Аннан соң кызып киткән вакытында була, мин булай карап торышка бик тыныч кеше. Кызганда нишли икән сорыйга дип. Кыздың ди, шундай вакытта ничек тавышны күтәреп аласыңмы, берәр төрле дурфалык күрсәтәсеңме, нинди гамәл кыласың? Ничегрәк кыза икән Фәридә? Берәр шешә алам. Ай, яхшы икән. Я табак саутыгам, я кереп түклим. Хуҗалыкта нинди эш бар? Авылда булсам чыгып бакча булса да Һәм казыйм. шул вакытта теге син әйткән мәгънәгә төшенек әле. Илшат ничек синең бер караш белән аңлый шул Аңлый, нәрсәдер булганын аңлый. Нишли шул вакытта? Тыйнак кына каламы? Борчымаска тырышамы, әллә килеп тыгыламы? Юк, тынычлыкта калдырып тора да. Шуннан соң бераздан әнисе берәр барым җимеш әйтә чәй эчеп алыйкмы, берәр әйтә сүз барыймы дип. Мен ничек итеп җылы итеп Җайлап эндәшә. кына. Бер матур сүз ишеттек әле. Әнисе дә, җимеш тә барым да. Менә безнең исемнәр белән эндәшкән юк. Исемнәр белән эндәшәбез икән, димәк инде нәрсәдер тәртип түгел дигән сүз. Минем ачуым чыкса, мин исеме белән эндәшәм, ул ачуы чыкса, ул исем белән эндәшергә мөмкин. Фәридә, эш бәби, менә эшең катмарлы. Нинди кыюлык белән алып кайтырга, шундый матурлык бит инде ул балалар, инең яме, мин Инстаграмнарда күрәм. Мәликәне, Зәринәне, Нурсултанны, 2 кыз, бер малай бик шәп, әмма ләкин ничек карар кылынды? Әллә инде Алла бирде, алып кайттык кынамы? Әллә инде шәхсән уйда салынган идеме? Балалар Аллаһ Тәгаләдән безгә тапшырылган әманәт бит инде алар. Ничек насыйп була? Мин инде менә 3 бала була бездә, фәлән бала була дип андый хыяллар белән яшәмәдем. Ничек насыйп була? Шулай дип яшәлде.
Балаларга килгәндә, алар инде хәзер Instagram дигәннән социаль челтәрләргә мин бик куярга тырышмыйм. Балаларымны андый теге максатым да юк. Бик туган көннәре булса, ничектер кызыклы мизгелләре булса гына куеп алам. Алар инде минем өчен беренче урында менә теге гаиләме эшме дигән нисбәттә икесен тигезрәк алып барырга тырышам. Бу бит инде иртә белән матур итеп бергәләп шәйләр эчеп, һәр кем үз эшенә тарала, кем мәктәпкә, кем балалар бакчасына, кич белән җыеласың, уртага салып сөйләшәсең, ничектер үзеннән үзе үрелеп бара. Шулай насыйп иткән миңа Аллаһ Тәгалә. Инде шул гаиләнең матур иттереп бергә булган чакларында синең иң мавыкканнарың чәчәк үстерү һәм аш-су икәнен минем белешмәләр буенча, мин үлем ялгышмыйм дип, үзең яраткан ризыклар ниләргә өстенлек бирәсең, чынлап та аш-суны яратканыңны күреп торам. Әнә шул социаль челтәрләр аша бу турыда үзең. Аш-суны мин инде кичкенәдән аш-су тирәсендә кайнаган бала, чөнки ашыйсың килсә, пешерәсең килсә, үзең өйрән дигән. Әнинең вакыты булмады безнең махсус. Менә бусы бу дип өйрәтеп утырырга. Ничектер үзеннән үзе. Әле без бит авыл мишләрен күреп үскән балалар. Мишкә салган ипинең тәмен, исен тоеп үскән бала без. Ул яктан бәхетле, зур мишләрне күргән бала. Әнигә ияреп өйрәнгәнмендер инде ул вакытта. Әни дә бит инде әнә ул теге кызыл җумыркалар. Суган кабыгын салып, буяп, матур итеп, бер көтү балачага туган көнгә килгәч, нәрсә белән сыйласын инде. Хәзинәдә бары дип сыйлаган. Менә ичмаса Фәридәнең туган көне булган. Менә ичмасам туган көне булган. Инде нәкъ менә теге җырдагыча күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән, улар инде берсе дә юк бүгенге көндә. Сүзем дога булсын, шул ук Махрия апа пәрәмәче чыккан нигезләргә. Шул пәрәмәчне әйтеп алыйк. Шул пәрәмәчне әйтеп алыйк. Аның рецепты минем әнидә. Әнинең балачак хатирәсе инде ул. Алар күршеләр булып яшәгәннәр. Менә аның кызы белән Нурия исемле кызы, минем балаларым да бик карашты. Әни белән алар гомерлек ахирәтләр, гомерлек дуслар. Бергә үскәннәр, бергә укыганнар. Әле менә бүгенге көндә инде 66 яшь тутырды. Әни әле бүген дә менә шулай дус булып яшиләр. Менә бу гомерлек дуслыкның бер мисалы. Һәм ничек инде теге пәрәмәчне? Теше камырга кем нәрсә ярата, үпкә бавырдан эшлек ясарга да мөмкин инде. Тиз генә суган турап, таба өстендә куырып, кыздырып аласың да, һәм шул теше камыр белән тиз генә вак бәлеш итеп ясап, бер 40-50 минутка. Мин күрдем аларны өсте ашык, вак бәлешне юк тумалыйбыз. Әйе, моның өсте ашык кала. Магри әби пәрәмәче дигәне менә өсте ашык кала. Камырны ничек басабыз дисәләр. Камыры теше камырны кем ничек ярата инде? Мин шәхсән үзем әз генә каймак салам, әз генә шәй сусы салып җибәрәм инде. Аннан соң туз борыш салып җибәрәсең инде. Кем борышлы камыр яраткан кешегә борыш яратмаган кешегә салмыйсың. Әз генә кызыл борышта салгап җибәрәм кой вакыт. Кешесенә караса пәрәмәче ләксә, нык кына иттереп бирим әле менә бу пәрәмәчкә салыйм дигәне. Юк, аннан түгел, ул инде үзенчәлек кертү өчен. Һәм йомшак кына итеп басасың да, бик җайлы ул җиңел була, кетертеп тора торган була. Аны инде әни сөйләү буенча миш каршында пешереп алган инде ул аны тизгедә, Махрия апа ул вакытта. Хәзер инде алай миш юк. Пешереп карыйбыз. Шулай дип телевизор караучылар. Тәмле сөйләшүебездә пешергән ризыкларны тәмләп караган кебек тә булып тора, Фәридә. Әйдә, мин кыска гына сорауларны бик каты ишетәсем килгәннәрне биреп торам, ә син җавап биреп тор. Иң бәхетле минут, секунд, бәлки көн, нинди көн булып хәтереңдә калган? Балаларым дөньяга килгән көн. Ни сине үкендерә үткәннәрдә, бармы синең кайдадыр яшьлектә, үкенештә калганнарың, бәлки мәхәббәт? Үкенечләр бар, ләкин мәхәббәт белән бәйле түгел. Ул ничектер менә әти белән бәйле, әтине бәлки менә хәзерге медицина технологиялары булса, шул вакытта булган булса дип үкенгән вакытлар була, ләкин үкенергә ярамый. Ул менә сиңа Раббыбыз шулай язган, шулай бара. Аннан соң тапшыру нисбәтеннән дә менә минем бик тә чакырасым килгән Яшамил Зинур Закировның тапшыруына чакырырга өлгерә алмый калдым. Менә шул күңелдә, менә шундый хөрмәт иткән шәхес. Булай теге дигән, менә егылып китә торган, юк, ничек бар шулай кабул итәргә кирәк бу тормышны. Үкенеп кенә бер нәрсә дә үзгәрми бит. Теге чебен дулап, тәрәзә җимерелми. Еш еладымы сине дөнья? Күз яшы белән елаган чаклар буладыр инде. Китап укыган вакытта да мин ул якта менә бик ничек күңелле булып китәм, әмма күңел еламасын иде. Күңел елаган чаклар булгалый. Үткән Фәридәдән бүгенге Фәридәгә баксаң, ниләр үзгәрде? Элек тәвәккәлрәк иде. Хәзер ничектер йомшаграк дип әйтим икән соң.
Хәзер дә бар. Хәзер таләпчәнлек арткандыр. Үземә карата да, гаиләмә карата да, эшемә карата да. Бу шибәрлекне Фәридә ничек тота? Бу сорау бик күпләрне борчый. Моторлык мәсьәләсенә килгәндә, һәрбер кеше, һәр хатын-кыз, һәр адәм баласы үзенчә матур бит инде. Теге махсус мин нәрсәдер эшлим дип пластик хирургларга барганым юк. Косметологлар юлында бәлки йөрергә кирәктер инде. Алай да барганым юк. Ләкин сыйфатлы продукция кулланырга тырышам. Миннән бик күпләр сораганнары бар. Фәридәгә янына булсаң, берәр күрсәң, соралы. Шул кадәрле матур тешләр аның табигатьтәнме? Елмайса, шын-шынында искитмәле диләр, күз тимәсен дип Алланы әйтеп куям. Тешләргә килгәндә, елмаю әти ягыннан да, әни ягыннан да миңа инде табигать матур әти-әниләр насыйп иткән. Зәңгәр күзлеләр ике як нәселдә дә һәм елмаюлары менә ике якында бик матур. Нәрсә куркыта Фәридәне? Аллаһ Тәгаләдән куркам. Нәрсәнедер дөрес эшләмәм, кемнеңдер күңелен рәнҗетермен дип, менә шул нәрсәдән куркам дип әйтә алмыйм. Нәрсәләрдер кисәтәме сине? Кайбер кеше мин барометр кебек ди, кайдыр барырга булдым. Интуицияме? Әйе, Бар. менә Аны ул якта. сиземләү хисен күңелгә салган бит. Кайсы вакыт бар шундый очрак бармы? Бар дигән Хәтереңдә калдырып, менә шулай үзем белән аңлашмаган идем, ялгыш булды дип. Менә бу эш бу көнне килеп чыкмас, бармыйчарак сабыр итим әле дигән инде интуиция шунда сиземләү белән бармый калган вакытларым була. Дөрестән дә мин барасы кеше, күрешәсе кешенең я эше булган булып чыга, я нәрсә булып чыга, мин бармый калам. Менә шундый вакытлар гына була. Әтегән индидер күрәзәчелек белән, ни белән бәйле андый әйберләр. Мин андыйга ышанмыйм да, сиземләүне безгә биргән Раббыбыз, салган адәм баласының күңелендә дә сиземләү хисен. Әниләрне барыбыз да яратабыз, ләкин синең шундый әйтемең бар. Кайна, үзеңнең яраткан, сине дөньяга китергән әниеңнән бер тары, бер теге кадәр генә булса гына ким булырга тиеш. Аннан ары. Мин моңа иманым камил, Фәридә бик каты ихтирам итә кайнәсен, җырлап торган кайнәсен, ашык кайнәсен, кылматыр каршы алган кайнәсен, бу дөресме? Әйе, дөрестән дә шулай, динебездә дә бит инде. Син яраткан килен маңа. Әни яраткан килен, ул барлык киленнәрен дә ярата, кызым дип эндәшәләр, әткәй белән әнкәй. Бик матур итеп җырлый да, тыпырдатып бии дә. Алар миңа менә шундый, менә дигән егетне үстереп биргәннәр, шуңа күрә тормышта киңәш табышка да, аралашырга да әнием дә бар, кайнанам белән кайнатам да бар. Иң кызыклы очрак, бәлки берничә тур эфирдан. Кызыклы вакытлар булгандыр, алар бит инде үз вакыты белән үтеп тә китә. Бер вакытны гына менә коллегаларым, хезмәттәшләрем сөйләгәннән генә әйтеп алам, Ринат Валиуллин белән хезмәттәшләр булып, бергә коллегалар булып эшләгән вакыт, бергә алып барабыз. Һәм бер кунагыбыз килде, сөйләде, шулай стәл янында аралашып бит инде китапларны тезеп сөйләде дә инде хәзер икенче сюжетка күчәргә кирәк. Сүзен бетерде, саубуллашты кунак белән, торып китмәгез дип, әллә без әйтергә оныткан, әллә үзе онытылып киткән, хәтерләмим инде, гөнаһына кермим. Кунагыбыз торды да китапларын шалт-шолт камера каршына басып җыя башлады. Без утырабыз Ринат белән. Ринат былай күрсәтә икән. Җайлап кына эфир бара. Турыдан тур эфир. Утыр дип әйтмәкче була икән. Инде бу кунагыбыз күрми. Мин аптырап тормаганмын. Хезмәттәшләребез сөйли. Тегеләр шунда ник дөньясы шартлап китми ди. Һәркем үз эшендә. Фәридә икенче камерага борылды да, хәзер мөхтәрәм тамашачыларыбыз менә шундый махсус сюжетыбыз әзерләнгән иде дип, подводкасын матур итеп тәкъдим итте дә сюжет китте ди. Әкиятта кунакта. Әкиятта кунакта булды. Тегеләр үстермеше белән, син үстермеше белән. Бик мәзәк килеп чыкты дип сөйләделәр. Кайсы ягын Фәридәне үзгәртер иде Фәридә бүген. Тулайым үзгәртеп булмыйдыр инде адәм баласын. Ничек туры килгән шулай. Бәлки күбрәк вакытны бирер идем менә гыйлем алу юнәлешендә. Минем бик тә менә шушы гарәп телен өйрәнәсем килә. Институтта укыган вакытта инде без аны өйрәнгән идек. Бераз гына инде иске татар имлаларын яхшы укыдыр. Менә шуларны үзгәртәсе килә. Күбрәк өйрәнеп калынмаган шул вакытта дип. Ләкин туганнан алып кабергәчә гыйлем ала бит инде, адәм баласы гыйлем алырга тиеш. Барсы да алда дип өметләнек инде. Фәридә кайда ял итәргә ярата? Иң шәп санаторий, иң шәп ял ул әлбәттә туган йортта. Туган йортта дип әйткәндә, тапшыру ахырына җиткәндә, Фәридә арча якларына кайтып килгән саен, аның галәмәт тә бик күп түгел, матур гына Инстаграмда куйган фотолары шын күңелдән, йөрәктән
Күңел ял итеп куйган фотоларың, ул арча ягына кайтканда, арча ягыннан килгәндә, һәм иптәшең ягына кайтып, кайнаң ягыннан килгәндә куйган фотоларың, табигатьне күзәтүләрең һәм бу тәңгәлдә әйтер идем Фәридә шул кадәрле матур итеп яза. Аның теле сөйләгәннән дә бигрәк сайрап торган кебек язмаларда мин аңа андый сорауны очрашканда биргән идем. Инде ник син әсәрләр язмыйсың? Әсәрләр кебек язылган матурлыкларын укысыгыз килсә, аның Instagram битенә кереп күз салыгыз дуслар. Әнә теге курчак турында да дәвамы булачак. Ник язмыйсың дип сорасам, язырга кирәк бит сиңа дип әйтсәм, ни дип җавап бирер Фәридә? Әлбәттә, бу тәкъдимне бик күп, хәтта улпат язучыларыбызның да әйткәне бар, синең язып куйганың бармы дип. Мин әлбәттә сюжетлар эшләгән вакытта да һәрбер сюжетны инде бер хикәя кебек, бер вакыйга кебек тасвирларга тырыша идем. Хәзердә ул гадәт калган һәм булганын теркәп барам, ләкин менә зур күләмле әсәргә алынырга әле ничектер вакыт сәгате, тәгаенләнгән сәгате җитми торгандыр мөгаен. Бүтән телевизор караучыларыңа, яраткан сине еллар буе сиңа тугры булган, кадерле яраткан тамашачыларыңа, айруча безнең чын нигездә туган тел каналы аша сине таныган Башкортстан тамашачысына, телевизор караучыларына әйтеп калдырыр теләкләрең яңгырасын иде. Иң матур сүз туган телдә диләр. Һәрберебезгә үз ана телебездә матур теләкләр теләп, нинди милләттән булуыбызга карамастан, кайда гына яшәсәк тә, үзебезнең менә шушы милләт вәкиле булуыбыз белән горурланып яшәргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Иман байлыгы, саулык һәм бәрәкәт белән исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Кадерсез кешеләр белән вакыт үткәндә, жәл дибез. Кадерле кешеләр белән вакыт үткәндә, вакыт җитми калды дибез. Кайбер вакытларда шалтыратып алырга, якыннарга хәл белергә, үзебезнең күңелне күрергә вакыт җиткермибез. Җиткерергә кирәк икән. Яхшы кеше нинди кыяфәттә булса да һәр вакыт матур, яхшы да, матур да кешеләр арабызда күбрәк булсын иде.